Сәлемісіз, эфирда татарлар тапшыруы. Бүгінгі программада сізге атна дәвамында шыққан ең қызықлы вақиғаларны қабатлап көрсетеміз. Шигъриятта ул фәлсәфәче, тирән фикер иясе, прозада тарихи милли хикәяләр остасы, үткен сүзле публицист, шуңа өстәп үз фикере, сүзе булган депутат һәм Татарстан язучылар берлеге рәисе. Сүзебез Иркаил Зәйдулла турында. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бинасында аның 60 яшьлек юбилеен билгеләп үттеләр. Бу көнне аңа Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденының медале дә тапшырылды. Шәхесләр сәхифәсендә татар язучысы, шагыйрь, прозаик һәм публицист Муса Җәлил, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премияләре лауреаты Иркаил Зәйдулла. Біздің елде, ақыры жилде, суда бүтән. Таң башқа чата, ятлар танырлар. Үз вакытында Туфан Миңнуллин аның турында тынгысыз, бунтарь хылыклы дип әйтеп калдырган. Туры сүзле, хакыйкатьне ярата, ялганчыларны сөйми. Бу барысы да Иркаил Зәйдулла турында. Ул читтән карап торганда ничектер ул теге усал гына мишәл җегетне дә саптыра, әймен. Беренче карашка әлбәттә ул сай тоела, ләкин аның белән аралаша башлагач, аның белән гәпләшә башлагач, Иркаилның шул кадәр нечкә күңелле, әймен, кешелекле, ихлас кеше икәненә инанасың. Әлбәттә, дустың үзеннән яхшы булсын дип әйтәләр. Минем менә шундый дустым бар, һәм мин аның белән бик тәгъбурланып яшим. Иркаил Зәйдулла Чуашстанның Комсомол районы Шишкан авылында укытучылар гаиләсендә туган. Әнисе муллалар, әтисе морзалар нәселеннән, кечкенәдән бик кызыксынучан була. Мәктәптә укыганда ук 8 яшендә яза башлый. Иркаил абый дөрестәндә безнең якташыбыз, горурлыгыбыз инде. Бу якташыбыз буларак кына түгел, аның иҗаты киң кырлы, аның иҗаты милләтне, тарихны чагылдыра һәм ул укучыларда тирән фикерләүләр уята. Безнең укучыларыбыз аны бик яратып укыйлар, шигырьләрен укып кына калмыйлар, сәхнә сәләтләрен хәтта сәхнәдә уйныйлар да. 17 яшендә Казанга килгән ул университетның татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. Шул вакытта ул газеталар белән хезмәттәшлек итә башлаган. Кояшлы күзләр дигән беренче шигъри җыентыгы да шул вакытларда басылып чыга. 79 елдан бирле әйтергә була, университетка укырга кергәннән бирле безнең иҗатыбыз бер-беребезнең күз алдында. Безнең ничек үскәнебез, ничек язганыбыз, аңа хәтледә әле без мәктәптә укыган елларында яшьләрчеләр аша, ялкыннар аша бер-беребезнең иҗатын беләдер идек. Шуңа күрә инанны чынлап та иҗаты киң кырлы, ул публицистика булсын, төп беренче чиратта әлбәттә шагыйрь, инде аннан соң прозаик, менә дигән прозаик, тарих темасына да торган прозаик, аннан драматург, бөтен нәрсә алдырса да инде булдыра. Мин инде үзем мәсәлән горурланам, үземнең бүлмәдәшләр белән, үземнең төркемдәшләр, үземнең курсташлар дип әйтик инде, менә замандашлары, яшьләр белән Гази Мурат, Лейсул Төрнәй, һәм әлбәттә Иркаил Зәйдулла белән. Минем юмор китабында яртысы Иркаил Зәйдуллага багышланган. Юморлар. Ул чыгара нәрсәдә булса, мин чыгарам, бергә йөргәндә туган, үзеннән үзе. Фикерле, ул тарихны бик яхшы белә. Мин үземдә тарихка ничектер шуның ялгысында кирип китмәдем микән? Мин тарихны башта бик энә бетермәдем. Ул бит югары математик катлаулы бер тарих. Болай гына ул теге аны укыган сайын укырга кирәк. Залимнарны кешеләр зак хәтерлый. Аксак тимерләр, явыз Иваннар әле дә һәр кемнең телендә. Мана да зак онытканслар. Ул бик күп укый, бигрәк тә татар халкының асыл затлары, тарихи шәхесләребез кызыксындыра аны. Мөхлисә бубый турындагы үлеп яратты әсәре шундыйлардан. Тарихи персонажны сурәтләгән драма әсәрләрендә дә заманга аваздаш мәсьәләләрне күтәрә ул.
Бүре җиләге саташкан сандугач, атаклы Шыңгыз Айтматовның әнисе турындагы Нәгыймә пьесасы, аның әсәрләре Татарстанның төрле шәһәрләрендәге Башкортстан, Оренбург татар театрларында уйнала. Эркай Зайдулла соңгы елларда безнең театрыбызда эшләде, әдәби бүлек мөдире булып. Без аның белән театрыбыз эчендә бик күп эшләр башкардык, тәрҗемәләр, пьесалар төзәтү өстендә эшләдек, һәм бик күп пьесаларга анализлар ясадык. Хәзер инде тагын бер пьеса «Паспортлы Шүрәле» язмышына кагылган бу пьеса турында сүз алып барабыз. Менә бу елгы сезонда ул куелачак. Бу пьеса бик кызыклы пьеса. Безнең чөнки татарыбыз, милләтебез шүрәлесез яши алмый. Кайның бүгенге көндә кайсы гына әсәрен укыма, кайсы гына хикәясен укыма. Бу хикәяләр әлбәттә безнең тамырларыбыз аркылы агадыр сыман. Бу иҗат бөтен милләтебезнең тамырлары аркылы барадыр сыман. Беренче чиратта ул үзен шагыйрь дип атай, аның шигърияте тирән эчтәлекле фәлсәфи уй-фикерләр өермәсе. Кайбер шигырьләренә көйләр дә язылган. Шакур Карак дигән җырын җырлыйм мин. Ганы Сайфуллин сүзләренә, Ганы Сайфуллин музыкасы, Эркай Зайдулла сүзләре. Шакур Карак. Шунап торып та, элек Шакур Каракны бездән теге бер кушамат кына дип. Ул авылда бар бит Шакур Карак дигән кушаматлы кешеләр. Шунакта ул булган икән. Моны бу хакта Эркай матур дип язып чыкты. Анасы инде мин сине яратмадым, мин сине сагынмадым. Сагышларыма ябынып, мин сиңа табынамын. Менә шундый сүзләр белән. Аның сүзләре үзе дә әйтәндер, минем җыр тексты түгел инде ул дип. Ну, Ферзер язган бит барыбер да. Мин сине сагынмадым дигән бу 80нче еллар, 85нче елларда. Халык булып яна чыктык юлга, тамыр тирән безнең иманнык. Еш кына татар иҗатчылары өчен милләт, халыкның киләчәге төп темага әверелә. Ә менә Эркай Зайдулланың иҗатында да, тормышында да милләтен чын күңеле белән, һич алдаусыз, ихлас яратуы күренеп тора. Үз вакытында Татарстан Дәүләт Советы депутаты буларак мәктәпләрдә татар теле дәресләрен ихтыярый укытуга каршы чыгыш ясый. 2020 елда Россия Конституциясенә үзгәрешләр кертүгә каршы булган бердән-бер депутат була. Ул халкын, халкы аны ярата. Аны шигырьләре искиткеч матур, яратып укыйбыз. Аннан кир депутат буларак без аны хөрмәт итәбез. Ул курыкмыйча сүзен әйтә, безнең җыелышларга килә, әһәмиятле сүзләр әйтә. Безнең бит әле күп татарлар алай әйтәлмәйләр. Үз мәсләгенә туры, үз иҗатына туры, үзенең максатына туры кеше. Шуңа күрә ул депутат буларак та шул максатына туры калыр дип уйлыйм. Һәм аның төп максатларының берсе ана телен саклап калу, ана телен үзебезнең тарихны саклап калу һәм мөстәкыйльккә ирешү өчен ул күп көч куяр дип уйлыйм. Аның белән утырып сөйләшү үзе бер байлык, бер шатлык. Дәүләт Советына депутат булып сайланып, безнең парламентыбызның да, Дәүләт Советының да дәрәҗәсен күтәрде. Менә шундый кешеләр безгә бик тә кирәк. Эркай Зайдулла Татарстан Язучылар берлеге рәисе дә. Уйласаң, бер кешегә никадәр сәләт бирелгән. Шулай да ул үзенә таләпчән, тәнкыйть белән карый. Менә мин һәрвакыт Гамил Абзалны искә төшерәм. Гамил Абзалның юлларын, ул инде уңышларын санап бара да, күңелдә һаман канәгатьсезлек хисе дип әйтеп куя, референдум булып бара. Шуңа күрә әлбәттә теге борылып карыйсың, нәтиҗә ясыйсың, үзеңнең узган гомереңә, юлыңа, анда инде төрле бар җиңүләр. Муса Кәрим әйтмешли, шулай әйтә дә менә отышлар, табышлар турында, ләкин мине шагыйрь ясадылар, югалтулар белән сагышлар ди. Шуңа күрә югалтулар да, сагышлар да ул юкка гына түгел, аларның да барыбер кеше өчен кирәк булган гынсырый яклары бар. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Март айында 20-нче гасыр башындагы яңарыш хәрәкәтенә зур өлеш керткән күренекле татар язучысы Галимҗан Ибраһимовның тууына 135 ел тулды. Шул уңайдан Башкортстанда төрле чаралар үтә. Уфада әдипнең 15 томлык әсәрләр җыелмасын тәкъдим итү чарасы узды. Танылган милләттәшебезнең туган җире Авыргазы районы Солтанмурат авылында шулай ук җанлы очрашулар оештырылды. Күп санлы кунаклар арасында Казан делегациясе дә бар иде. Тулырак үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова репортажында. Дөньяга сибелгән татарның карашы Казанга тегелгән.
Галимҗан Ибраһимовның 15 томлык академик басмасын тәкъдир итү чарасы Башкорт дәүләт педагогия университетында оештырылды. Әлеге зур хезмәт Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре тарафыннан Татарстан китап нәшрияты белән берлектә әзерләнгән. Татар кафедрасына җыелучылар Галимҗан Ибраһимовның милли әдәбиятка керткән өлешенең әһәмиятен ассызыклады. Ибраһимовның роле гаять зур. Карагыз, сез аның әдәби тәнкыйтькә, әдәбият фәненә керткән өлеше. Аның Тукай, Дәрдмән, Сәгать Рәмиев турындагы татар шагыйрьләре дигән хезмәте бүген дә бәхәсләр уята. Һәм ул татар фәненең шул вакыттагы үсеш дәрәҗәсен билгели. Тантаналы чаралар татар язучысының туган җире Авыргазы районы Солтанмурат авылында дәвам итте. Авылда Галимҗан Ибраһимовның музее эшли. Бина 1997 елда булдырылган. Биредә әдипнең кулъязмалары, фотосурәтләре, шәхси әйберләре урын алган. Безне монда бик матур итеп каршы алдылар. Без монда үзебезнең бик якын, күптән аралашып яшәгән дусларыбыз белән очраштык. Без барыбыз да шушы бер Казанда кайныйбыз икән. Без барыбыз да бер гамнәр белән яшибез икән. Безнең барыбызның да күңелебездә шушы милләт гаме, шушы Галимҗан Ибраһимовлар башлаган эшне дәвам итү тора икән. Бу әлбәттә безне куандыра һәм үзебезнең шундый классикларыбызга безне берләштергән, безне якынайткан һәм безне яңадан да милләтебез турында уйларга мәҗбүр иткән өчен бик зур рәхмәт. Кунаклар арасында озак еллар Башкортстан Республикасы төзелеш министры булып хезмәт иткән Галимҗан Ибраһимов музеен булдыруга күп көч куйган милләттәшебез Миңнерәис Усманов та бар иде. Мин монда еш кына килеп йөрим, чөнки 25 ел үтеп китте бит инде, 25 ел үтеп киткәч, хәзер кайбер урыннарда ремонт ясадык кабаттан. Галимҗан Ибраһимовның памятниген гранитка киендердек. Бүген мине чакырдылар, мин бик шатланып монда килдем. Очрашу барышында Казан кунаклары музейга Галимҗан Ибраһимовның 15 томлык китабын бүләк итте. Шулай ук авыл китапханәсенә дистәләгән матур әдәбият китаплары һәм матбугат басмалары тапшырылды. Бәйрәм чарасы Талбаза авылының мәдәният йорты сәхнәсенә күчте. 26 ел элек Авыргазы районы хакимияте тарафыннан Галимҗан Ибраһимов премиясе булдырылган. Ул әдәбиятны, сәнгатьне һәм халык иҗатын үстерүгә зур өлеш керткән өчен бирелә. Быел әлеге мәртәбәле премияга Татарстан Фәннәр академиясе галиме Рамил Исламов һәм Авыргазы район китапханәсе мөдире Зәмирә Хөсәенова лаек булды. Гадәттә әйтергә яраталар, инде мондай чиракта минем шулай кичкенә хезмәтемне зурлаганнар өчен фәлән дип инде. Әлбәттә мин алай әйтмәс идем. Хезмәт алай кичкенә түгел. Аның өстендә шактый еллар эшләргә туры килде. Шактый архивларда утырырга туры килде. Һәм башка мәсьәләләр дә бар әле дөньяда. Ләкин мин шуңа шатмын. Ниһаять мин шушы хезмәтне җиренә җиткереп, укучыларга тәкъдим итә алдым. Күренекле милләттәшебезгә багышланган бәйрәм чарасы җыр биюгә үрелеп барган тамаша белән тәмамланды. Башкортстаннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Алар яз айында җыелып Шаугыр килеп ала. Удмуртияның Кистем авылында Шаугыр дип аталучы район-ара татар мәдәнияты бәйрәме традициягә үрелгән. Форматы үзгәреп тора, аның йола гадәтләр буларак та бәйге рәвешендә дә узганы бар. Максатлары үз җирлекләрендә сакланган йолаларны, җырларны, халык авыз иҗатын яңарту. Быел чара ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышлана. Кистемдә үз хәбәрчеләребез дә булды. Өйрәтәсе юк. Кистем нигез салынганнан алып дини авыл. Мәчетләре Бөек Ватан сугышы елларында бераз гына ябылып тора. Анда да гыйбадәтләр тукталмый. Авыл йортларының берсенә җыелып укыганнар. Шул елларның шаһитләре Шамаилләр. Һәр йортта диярлек сакланган. Кистемдә аларны язучы үз осталары булган. Диннең куәтле булуы киемнәрдә дә чагыла ди имам Илмир хәзрәт. Кунакка барганда хатын-кызлар инде безнең киң
Motor to'qimadan tigilgan күлмәкләр киятәргә, озын күлмәкләр кигәннәр, өстесенә камзол, хасита, изү менә шундый изүләр киятәргә булганнар, калфак, ике катлы яулык, шәл ябынып шулай йөри торган булганнар. Һәм инде бу гадәт хәзерге вакыттан тулган, хатын-кыз биттән һәм кулчукларыннан кала бөтен тәнен капларга тиеш була. Бу инде безгә күрсәтә, бездә менә инде 1100 ел элек кабул ителгән ислам дине, безнең әбиләргә хәле килеп җиткән, шәригать буенча яшәгәннәр дә, шәригать буенча киенгәннәр дә дип, һәм бу әйберне кире кайтарга кирәк икәнлеген күрсәтә торган күргәзмә бу. Үзешчән сәнгать осталары да шара мөхитенә туры китереп киенә, алъяпкычларын үзләре чиккәннәр. Дини, рухи байлык, мөнәҗәтләр. Кистемдә алар саклана. Паюра авылының авылдашлар ансамбле дә әби-бабадан калган рухи мирасны барлый башлаган. Фаҗигалы язмышы булган кешеләргә багышлап язган бәйетләр бар. Мөнәҗәт килгән әйберләр инде алар. Бардыр инде арасында, менә шулай ук күңелләре тулып рәнҗеп язган мөнәҗәтләр дә бардыр. Но пока без чыгартмадык. Шушы чара бабаларыннан калган дини, рухи мирасны барлауга, уртаклашуга, башкаларга ишеттерүгә үзе бер тәргеч. Удмуртиянең татар мәдәнияте үзәкләре катнашында Шаугыр фестивале 5нче тапкыр уза. Быелгысын ислам кабул ителүенең 1100 еллыгына багышлыйлар. Мөнәҗәтләр дини мирасның бер өлеше ди. Төньяк районнар мөхтәсибе булу белән берәттән туган як тарихын да барлаучы Илмир Касимов. Авылларында абыстай йортына яки башка берәр өйгә җыелып, мөнәҗәт киләүләрен ул кичкенәдән хәтерли. Кистемдә мөнәҗәт, бәйетләр сакланган һәм һәр кайсының үз көе бар. Катнашучыларның иң өлкәне Кистем абыстайы, 75 яшын тутырган Гөлфирә Касимова. Мөнәҗәтләрне 1991 елда абыстай янына әбиләр җыелган җиргә йөреп өйрәнә, язып ала. Иске имлә белән язылганнарын уку өчен махсус гарәп алфавитын өйрәнә. Хәзер Гөлфира апа Кистемдә абыстай вазифаларын башкара. Глазов районы татар парҗысы авылында исә Кәшифә Бузикова язган бәйетләр саклана. Алар бик күп тә түгел. Аларны җыентыгы итеп музейда эшләүче Фәридәбез печатлап салды. Һәрбер менә фаҗигале хәлләр булса улда, ул аларны үзе арткылы йөрәге, арткылы башы, арткылы үткәреп, шуларны төзә бара торды. Бөтен авылыбызның тарихы аның бәйетләрендә чагылган. Бу юлы дәфтәрдән карап укыдык. Ятлап киләгәндә тыңлавы бөтенләй икенче төрле ди Салиха ханым. Мөнәҗәтләрне хатын-кызлар башкарса, Кистемдә элек иратлар көйләп тәрәвих әйткән. Рамазан айы алдыннан яңартуга шулай очраша алуларына куаналар. Үз чикләү шартларында мәчетебез яныннан күз яшьләре белән уза идек диләр. Шара ахырында барысы да сәхнәдә. Дини һәм мәдәни мирасны барлаучылар, саклаучылар. Кистем мәдәният йорты җитәкчесе Светлана Касимова арада яшьләр, балалар булуга куана. Яшьләр булгачлан безнең гомеребез алга бара дип, без булай менә онытыла да кала дип түгел, никидә аларның да кулакларына сеңеп калыр, татар телен генә дә өйрәнеп калырлар дип ышанабыз инде. Мең рәхмәт. Алар бер ырудан, Касим би нәселеннән. Шушындый чаралар белән туганлык җепләрен тагын да ныгыттылар. Бу юлы мөнәҗәтләр белән вәгазьләнделәр. Әҗәен Касимовлар җыенында күрешү нияте белән таралыштылар. Удмуртиядән Назир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Дәвам итәбез. Әйдә Шаяр татар КВН лигасы 1нче тапкыр Оренбургта. Уен Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Татар дәүләт драма театрында узды. Аның төп оештыручысы һәм иганәчесе Оренбург өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте булды. Казаннан килгән оештыручылар ярдәмендә командалар 3 көн дәвамында мастер-классларда катнашып, мәзәкләр язып, сәхнәгә чыктылар. 3 команданың кайсысы финалга узып Казанга барачак? Бу хакта үз хәбәрчеләребез белеште. Оренбург дәүләт татар драма театры барлык татар мәдәни чаралары ишендә уртак мәйданчык. Театр файсын төрле елларда сәхнәләштерелгән спектакльләрдән, костюмнарда бизәп торды. Тамашачылар фото зонында үз иттеләр. Чишмә башыннан ук даими оештыручылары. Бүген бездә 3 команда катнаша.
Татар Коргалы командасы, Оренбург өлкәсе командасы һәм Татар Фәйзи исемендәге театр командасы. Булар инде бер ай эчендә мәзәкләр уйлап чыгарып, сәламләү конкурсына әзерләнеп, бу бәйгегә катнашуга әзерләнделәр. Инде Россия буенча командаларны зональ этапларга әзерләүче ул Казаннан. Безнең әлеге проектның максаты бөтен дөнья буйлап яшәгән татарларны берләштерергә, татар юморын үстерергә, һәм инде шул максатлар белән без ниһаять килеп җиттек Оренбургка. Сәхнәгә чыгар алдыннан соңгы әзерлекләр. Татар Коргалысы командасы. Ул студентлардан тора. Нигә театр безгә кирәк? Нигә әйтегез сез безгә КВН көчле алкыш? Сәхнә хуҗалары татар театры артистларыннан торган команда. КВНда да гаиләләре белән дә катнашалар. Өченче командада Оренбургның төрле югары уку йортларында белем алучылар. Алар өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте каршында оешкан татар яшьләре оешмасыннан. Instagram югалыр диеп борчылдылар блогерлар, халыкны ничек алдарга табар яңа ысуллар. Ниһаять, әйдә шаярт татар КВН командалары сәхнәдә. Бәйге 2 ярыштан торды: сәламләү һәм импровизация. Беренчеләрдән булып Татар Коргалысының Корга командасы сәхнә тотты. Менә бездә Расул, дөньяның иң тыйнак рокеры. Тамашаны театр артистлары Музык-кызык командасы дәвам итте. Егетләр, нәрсә булды сезнең белән? Кичә шул кадәр шәп туй итте. Һаман туктап булмый. Сәлам, дуслар, сезнең белән яшел командасы. Яңа язга килеп җитте, ватылыкка дәртләсез. Яшлык командасында казак егете дә бар иде. Эй, мин вообще-то аңлыйм. О, дураклар, казакча да аңлыйм. Компетентлы жюрига җиңүчеләрне билгеләгәндә җиңел булмады. Оренбург өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте әзерләгән бүләкләр дә саллы иде. 3нче урында Кызык-мызык татар театрының җыелма командасы. 2нче урында Татар Коргалысының Корга командасы. 1нче урында Яшьлек татар яшьләре оешмасы командасы. Зональ этапта җиңгән яшьлек төркеме Казанда узачак җәйге финал уенында катнашу өчен Татар конгрессыннан чакыру алды. Юк, җиңербез дип уйламаган идек, ләкин бу безнең өчен зур җиңү, чөнки без яшьләр оешмасы әле яңа гына беренче адымнар ясый башладык. Безнең өчен бу зур стимул. Казанга бару. Әйе, без бергә инде. Дальше больше. Күңелле һәм бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Очень люблю татарский народ. Вот. Конкуренция, конечно, была сильная. Всем спасибо за участие. Жюри рәисе командаларның чыгышларына уңай бәя берде. Бигрәк тә менә яшьлек командасы бит инде. Вакытында тиз генә әйтеп, тиз уйлап, тиз дөрес җавап бирүләре белән алар инде үзләренең яхшылыкларын күрсәттеләр. Шундый энергия, драйв бирделәр алар безгә. Бүтән сөйләшүләре татар телендә, саф татар телендә булды. Алар безне шаккаттырдылар. Менә бу хәрәкәт киңәйсен Оренбургта. Оренбургдан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Ниһаять көтелгән Рамазан аена кердек. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Исән сау булыгыз.